Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Яшел үсемлекләрнең күпчелеген тәшкил иткән катлаулы төзелешле чәчәкле үсемлекләрне өйрәнүне дәвам итәбез. Аларны икенче төрле ничек атыйлар? Дөрес, ябык ырлыклы дип. Чөнки ырлыклары җимеш эчендә урнаша, ә җимеш тирәлеге ырлыкларны саклап тора. Чәчәкле үсемлекләр аерым органнардан тора. Аларны ике төркемгә бүлеп йөртәләр. Үсемлекнең сулау, туклану, матдәләр алмашы, җенессез үрчү процессларын тәэмин итүче органнарын вегетатив органнар диләр. Бу тамыр һәм бәбәк. Бәбәк дип сабак һәм анда урнашкан яфрак, бөреләрне атыйлар. Җинси үрчү, таралу өчен кирәк булган органнарны репродуктив органнар дип атыйлар. Бу чәчәк, җимешләр һәм ырлыклар. Бу органнар үсемлектә билгеле бер чорда гына барлыкка килә һәм яңа буын барлыкка китерү, нәселне дәвам итүдә катнаша. Бүгенге дәресебезне ырлыкның төзелешен өйрәнүгә багышларбыз. Ырлык ул үсемлекнең үрчүен һәм таралуын тәэмин итүче репродуктив орган. Сезгә яхшы таныш булган берничә үсемлекнең ырлыкларын чагыштырыйк. Бу алма, карбыз, чия. Әлеге ырлыкларның зурлыклары нинди? Алар нинди формада? Әйе, ырлыклар төрле зурлыкта, формада була ала. Мәсәлән, Венера башмагы орхидеясы үсемлегенең ырлыклары авырлыгы берничә микрограмм булса, Сейшел пальмасының ырлыгы 2 килограммга җитә. Ничек итеп, гадәттә бик кечкенә булган ырлыктан зур, катлаулы үсемлек үсеп чыга? Моны аңлау өчен ырлыкларның төзелешен ачыклыйк. Ике өлешле үсемлекләрнең ырлык төзелешен ныгыт борчагы, ягъни фасоль ырлыгы мисалында өйрәнеп үтик. Суда бүрткән ырлыкларга игътибар итик. Алар тышкы яктан кабык белән капланган. Ул ырлыкның башка өлешләрен кибүдән, механик зарарланудан саклый. Ырлыкның батынкы ягында җөй, ырлык сабы күренеп тора. Аның ярдәмендә ырлык җимеш тирәлегенә береккән була. Җөй янында кечкенә тишем, ырлык юлы яки микропиле күренеп тора. Аның аша ырлыкка һава, су үтеп керә. Кабыктан арындырсак, без ырлыкның яралгысын, шытып чыгачак кечкенә үсемлекне күрәбез. Зур үсемлектә нинди органнар булса, яралгыда да шул ук органнар бар. Фасоль ырлыгы яралгысында яралгы сабакчык күренә. Ул яралгы тамырчыкка күчә. Яңа шытып чыгачак үсемлекнең беренче яралгы яфраклары арасында яралгы бире урнаша. Ә яралгы яфраклар үзләре ырлык өлеше дип атала. Биредә алар икәү, шуңа да мондый үсемлекләрне ике өлешле дип атыйлар. Мәсәлән, бәрәңге, помидор, кишер, алма һәм имән ике өлешлеләр. Ырлыкның тагы бер мөһим өлеше яралгыга озак вакытлар сакланырга, шытып чыгарга мөмкинлек бирүче туклыклы матдәләр. Ике өлешлеләрнең күбесендә ул махсус запас тукыма, эндосперм рәвешендә була. Әмма фасоль ырлыгында ул юк, туклыклы матдәләр ырлык өлешләрендә туплана. Бер өлешле үсемлекләрнең ни өчен шулай аталуын инде аңлыйсыздыр. Бодай ырлыгы төзелешен карап китик. Биредә шулай ук ырлыкның төп өлешләрен, кабыгын, яралгыны, запас тукыма, эндоспермны күрә алабыз. Яралгы исә яралгы сабакчык, яралгы бөречек, яралгы тамыр һәм нибары бер ырлык өлешеннән тора. Ырлык өлеше яралгы һәм эндосперм арасында урнаша һәм калканны хәтерләтә. Ырлыгында бер ырлык өлеше булган үсемлекләрне бер өлешле дип атыйлар. Бу бодай, дөге, кукуруз, лалә, суган һәм башка үсемлекләр. Ырлыкларда булган матдәләргә күз салыйк. Әгәр яфракта һәм сусыл җимешләрдә белгәнебезчә 70-90% су булса, ырлыкта массасының 10-15% гына су тәшкил итә. Шулай ук ырлыкта янмый торган минераль матдәләр, көл һәм янучан органик матдәләр була. Көл ырлыкның коры өлешенә карата нибары 1,5-тән алып 5%-ка кадәр генә була. Ырлыкта башлыча органик матдәләр туплана. Ырлыкларда үсемлек аксымы, клейковина була.
Ул бөртекле культуралардан оны җитештергәндә әһәмиятле. Үсемлекнең запас углеводы, крахмал барлык ырлыкларда да бар, ләкин төрлесендә төрле микъдарда. Кузаклы үсемлекләрдә ул аеруча күп. Крахмалны шулай ук туклыклы мәддә буларак кулланалар. Ырлыкларда аксым, углеводлардан тыш үсемлек майлары була. Май җитештерү өчен үстерелүче көнбагыш, соя, рапс, майлы җитен культуралары сезгә яхшы таныш. Моннан тыш, ырлыклар витаминнарга да бай, аларны төрле авыруларны дәвалаганда кулланалар. Ике өлешле һәм бер өлешле үсемлекләрнең ырлык төзелешенә багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам.